бистесінде инде шәһәр тибындагы бистеде яңа контейнерлар куелды. Хәзер менә шуларның белән куллану кагыйдәләре белән таныштырып китсәгез иде. Куллану кагыйдәләре дип сез дөрес әйттегез. Менә үзегез күреп торасыз. Менә видеоларда төшердегез бит инде. Безнең хәзер менә шушы 1 майдан дип әйтик инде, без моны куеп чыктык бер 3 көнлек инде. Безнең минем күбрәк мөрәҗәгатем Саба халкы өчен. Саба авыллар түгел, Саба районы түгел, Саба халкына. Менә әйтәсем килә, күреп торасыз инде бөтен җирләрдә дә безнең контейнерлар, тимер контейнерлар таушалган иде, искергән иде. Менә хәзер шушы 3 көнлек дип әйткәндән куеп чыктык, кайтартылды, ансына инде руководствога, җитәкчеләргә рәхмәт. Кайтартылды евро контейнерлар. Хәзер менә без шуларны, менә үзегез күргәнегезчә, монда площадка күренә, эшләнелде ир-яңа площадкалар. Бөтенесе Саба буенча 142 штук. И кайтартылды шушы площадкаларга ир-яңа контейнерлар, евро контейнерлар кабатлап әйтәм. Пластмасс контейнерлар 447 штук. Булар бүгенге көндә бөтенесе дә урнаштырылып чыкты. Кайсы җирдә 2, кайсы җирдә 3, кайсы җирдә 4. Бу кешенең урнашкан, иләрнең урнашкан кешенең мине карата. Сонына карата инде. Нормативка карата. Ну, аны безнең бу Сабада нормативка караганда бездә нирәк, күбрәк тә. Аның орасы хайран 500 метр, мин аларына тукталып тормыйм инде. И менә күргәнегезчә, шушы контейнерларны элеккеге КАМАЗлар, машиналар белән алып булмый. Булар орттан тии торган контейнерлар евро. Шуңа күрә алдык ир-яңа КАМАЗ. Кабатлап басым әйтәм. Ир-яңа площадкалар, ир-яңа контейнерлар, ир-яңа КАМАЗ. Менә моторлыкны бит булдырабыз. Моторлыкны сакларга кирәк. Менә мин шуңа күрә халыктан сорар идем инде. Менә шушы контейнерларга хәзер бер нинди тимер, таш, ну тимер атмыйлар, тимер сдав әйтәләр. Ташлы кирәкмәгән, только менә твердый коммунальный отход. Бер нинди бәрәңге сабагыда, бер нинди үләндә, ширәмдә, сиберелгән әйбердә салмагызын сорар идем. Чөнки булар пластик, атылырга, ярылырга может. Бер контейнер 15 мең, 16 мең тора. Менә шуңа күрә сездән сорар идем инде, сакчыл файдаланып шушының саклавыгызны. И икенчесе инде менә күренеп тора монда хәзер безнең куйдык 8 куплы бункерлар. Бу нәрсә өчен куелды? Менә минем кулда, сез аны яңадан кабатлап әйтерсез әле. Минем кулда график Сабаны бүлдек 12 участокка. Бу эшләнелә апрель, май, август, сентябрь айларында. Менә шушындый контейнер 12 участокка айга 2 тапкыр туры килә. Графикта бар. Шушы нигә куела торган була бункерлар. Шушы көнне генә. Менә үлән, растительный отход. Үлән калдыклары. Бутак сатакка тоже менә үзгәртелде, яңа таләпләр бар, ансын тоже ишетерсез. Бутак сатакларны буе белән чыгарып салмыйсы, саласы түгел, метр ярым, 2 метрга салып кына эрәте белән иттереп барырга. Менә шулар өчен куела 8 куплы бункерлар. Менә бу бункерлар график белән куела. График белән кичтән куела, икенче көнне тутырабыз, өченче көнне китәбез. Шулай итеп чередоваться иттереп барыла. Шуңа күрә, менә кайда бункер бар, шул көнне генә чыгарырга сорар идем. Ну башта уррак булыр аны. Әгәр дә инде һәр яңадан штрафный санкциялар булачак, бу куркытып әйтүдә түгел. Менә әгәр дә бункер юк икән, значит сезнең шират җитмәгән, контейнер кырыена бер нәрсә дә салынырга тиеш түгел. Бер нәрсә дә кабатлап әйтәм. Онда фотофиксация була һәм штрафка тартылачаксыз. Аллаһ өчен дип әйтәм, куркытып та әйтмим, просто минем бу үтенечем. Моторлыкны бөтенебездә мотор кирәк дибез. Моторлыкны бергә булдырыйк. Менә минем әйтәсе килгән җөмләләрем шул сезгә. Тагын бер сорау бирәсе килә. Менә бу контейнерлар бик матур инде, безнең халыкның күзе дә кызыга торган. Аларны әгәр дә алып китү теләге туса, нәрсә белән яный бу халыкка? Һәм аларны алып китү мөмкинме? Бик тиешле сорау бирдегез. Һәм дөрес сорау бирдегез инде. Бу урлау турында инде. Әгәр дә әйтәләр бит инде, менә карак, менә килә икән инде, вектор белән инде, төбәп килә икән инде, улан ала инде. Но башта кисәтеп куям инде. Бу контейнерлар бөтенесе дә сез аны менә нидә дә күрсәтә алырсыз хәзер. Шиповать ителгән булар урламас өчен. Монда инде килеп тә йөрисе юк,
Hit lapasına kırtıp koy, hit abzarına kırtıp koy. Saati minutu bilen ul kışkıra min mında deyip. Mesela şu urlamas için şipa ettirilgen. Her bir konteyner. Bik eybet işlengen eken. Alıp gitu korkudışı yok. No min onda yok derecege halık, onda yok tübenkilikке çör diye uylamayım indi. Ul bitinde mine üzübiz işin bitinde. Motorluk işin. Mine kurşı, mine beyremler jite hazır ime. Bütün biz jiyiştira başlayız bitinde. Ul mine speshkadan, yıkıdan uyandık bitinde Allah'a şükür. Mine ulenler üçe başladı. Mine kurşı balan koyta, jiznen kiyavun koyta indi, kudan kile. Şunda mine kokatı mine çıkkaş, eğer de konteyner kırıları jal deyip tura eken, ul deyten, o deyindi. Mine şuna irişir biz deyip uşanam men. 5-nji yılda bir ağır buldu, su bilen kirip gitkende. Haluktan su jığanda. Nindigine su jitmedik. 8-nji yılda haluktan şüp jığanda bir ağır buldu. Indi biz ul iki ağırlıkны жиңдик. Мынсын ben uyluyum indi. Allah'a birse, sizning yerden bilen, Xuday Taala yerden bilen, hem kişilerinin özlerinin akıllı fiili bilen motor ittirip gana plavlığına bir nindi süzsüz kirip gider biz. Şanıp kalam.